Хәерле көн, хөрмәтле журнал укучылар! Мәгариф журналының июль саны дөнья күрде. Бу санда Актаныш районы укытучыларының эш тәҗрибәсенә багышланган язмалар игътибарны җәлеп итә. Республиканың чигендә урнашкан Актанышта балаларга белем, тәрбия бирү башкалардан кай ягы белән аерылып тора соң? Министрлыкта өлгермәгәнне Актанышта дигән баш астына бирелгән район башлыгы Ингель Фәттахов белән уздырылган интервьюда әлеге һәм башка күп сорауларга җавап табарга мөмкин. Мәгариф һәм фән министры чагында мин мәгариф системасы алга киткән илләрне йөреп чыктым. Бу нисбәттән бик зур тәҗрибә тупланды. Мәгариф министрлыгында күп яңа проектлар башлаган идек, аларның шактые бүген дә дәвам итә. Актанышка кайтканнан бирле директорлар корпусы белән бер команда булып эшлибез. Район дәрәҗәсендә белем бирүнең моделен булдырырга тырышабыз, ди Ингел Навап улы әлеге әңгәмәсендә. Заман таләпләреннән чыгып, биредә балалар бакчасыннан ук татар теле белән беррәттән рус һәм инглиз телләрен өйрәтәләр. Телгә мәхәббәт бала чактан ук салына. Район башлыгы сәләт уку белән генә бәяләнми дигән фикердә тора. Ул бүгенге яшьләрне мәктәпләрдән кулы эш белерлек итеп әзерләп чыгару ягында. Бәлки, шуңадыр да, Актанышта нинди эшкә тотынса, шуны булдыра торган уңган халык яши. Актанышның балалары бик сәләтле. Биредә республикада бердәнбер сәләтле балалар өчен ачылган гуманитар интернат-гимназия эшләп килә. Сәләтле балалар кайда шытым бирә дигән мәкаләдә сүз әлеге белем үзәгенең талантлы укучылары һәм дә остазлары хакында бара. Сәләтлеләр гимназиясе нинди ул? Анда укып чыкканнар кем булырга хыяллана? Гимназияне алтын медальгә тәмамлаган укучыларның моңа үз җаваплары бар. Язмада аларга да зур урын бирелгән. Журналда һәр сан саен һөнәри тәҗрибә дәресләре басылып килә. Яшь укытучы да, өлкәннәре дә төрле фәннәрдән бирелгән дәресләр белән кызыксына. Үзләренекен дә журналга тәкъдим итәләр. Бу санда Мәгариф бәйгеләре рубрикасында татар телендәге иң яхшы дәресләр туплап бирелгән. Спортка, шахмат уеннарына да районда зур игътибар бирелә. Шахмат уен гына түгел дигән язманы укыгач, Актанышның яшь шахматчылар үзәге булуына да сокланып куясың. Сәләтлеләр кайда да сәләтле шул. Һәммәбезгә дә уңышлар телисе, бергә булыйк, бергә шатланыйк диясе генә кала.